Min hazır, operator hazırmı? Çıkırbarak söylerge kerak Deniz, hallerin nişek? Amında kurganıgızça jüriler otura. Bazar etip alayı gala. Opa, kaçlar hayda benim artan. Sayır ikensin, ne üstüne bastın. İşley mi? Cemaat, biz tizden başlarımız deyip ümitlenem. Min hazır, operator hazırmı? Benim operator her vakit hazır. Biz şu kadar seratli. Biz hatta mikrofonunu kısadan çıkarmışa söyleş alabız. Deniz, çıkırbarak söylerge kerak Deniz, hallerin nişek? Jitar! Eyde, Şayart'ның bugün finalı. Onlar sezonga netice yumgoqlау ясыйлар. Чемпион исеменә кем лайык микән? Минемчә, әлеге командалар, алар 6. 6 команда арасында 3 претендент, ул да булса инде Зәябисе, Крәшеннәр, алар былтыр чемпион булды, аларга бу ел чемпион бирмәсәгез дә була. Һәм Нәмәкәйләр Актаныштан. Кем әлеге исемгә лайык? Кем әлеге исемгә лайыш? Сәлам, брат. Сәлам. How are you? Тотар син тотар малый. Сейчас, подожди, пацанов напрягу. Минемчә бүген иң тырыш команда җиңәргә тиеш. Мин инде үземнең иң тугры, иң яраткан шушы КВН командасында бит инде без ничә ел бергә уйнадык. Мин бүген Зәйшин бөтен тавышларымны бирәчәкмен, чөнки алар лаеклы катнашучылар дип уйлыйм. Алар шулкадәр ихлас, авылча, гади татарча юмор, мәзәк алып киләләр. Һәм җиңүчедән түгел, иң мөһим халык күңелен ашасын. Менә yıllar үткән сайын халык сөйли икән аларның кызык сүзләре. Менә бу дәрәҗә. Амында күргәнегезчә жюрилар утыра. Бу елгы сезонның фавориты. Синеңчә, һәм ул фаворит финалдамы? Синең фаворитың? Беләсеңме, мин бит аныңчы 5 ел жюридә утырдым, әйме? Бу ел мин жюридә түгел. Чөнки минем командам җиңмәде былтыр. Бу ел җиңә дип хыялланып калам. Булай яраткан командалар күп иде. Зәябисе. Минем алар фаворитлар, мин былтыр да бик бу ел җиңәргә тиешләрдер дип уйлыйм. Ләкин карале, монда нәрсә дип әйтәләр. Алардан тыш тагын 2 фаворит бар. Берсе Крәшеннәр, әйме? Былтыргы чемпионнар. Аларга бирмәсәгез дә була. Һәм Нәмәкәйләр, менә бүген әйттеләр, менә калган командаларга караганда Нәмәкәйләр яхшырак әзерләнгән. Менә моңа нәрсә дип әйтерсең? Без бит инде КВН карап үстек, әйме? КВНда КВН караганда шундый әйбер бар. Барбер теге элек уйнаганнарга барбер натяжка белән бирәләр. Бу елда шулай дип натяжка белән бирсәләр, бик хыялланып, бик шәп булыр иде. Кем өчен җанатасың? Крәшеннәрдән тыш әйдә инде шулай. Крәшеннәрдән тыш. Мин җанатам, Крәшеннәрдән кала әлбәттә инде. Миңа Зәй командасы ошый. Шуңа күрә Чөнки Зәйдә Крәшеннәр күп. Әйдәгез бу ел Зәйлеләр җиңсен. Әйдәгез. Ярый. Инде бик күп тырышалар. Шуңа күрә аларга да беренче урын булса ярый. Сөйләшеп килермен мин. Давай. Базар итеп алыйк әле. Точно сез җиңәсезме әллә инде? Без уже җиңдек. Шәп. Уже все, җиңдек. Сән бу нәрсәсең ул все? Юк, күрсәт инде, кая дипломым бармы инде, кая? Юк. Опа, кайсылар айда минем арттан. Айда. Опа. Күрдегезме? Тыкмагыз, әм. Сез кем өчен җанатасыз монда? Мин бит бүген беләсезме, үзем монда участвовать итәм. Катнашучы буларак килдегезме? Гомум, менә сез бит инде КВНда беренче тапкыр түгел бит монда. Әйдә Шаярттаймы? 2 тапкыр дип әйтсәм була. Бу 3нче, наверное, скорее всего. Шуймысың? Шей. Мин бит юморист кеше. Гомер буе сирктәшләр кеше, клоуннар белән, йөрү клоуннарны беләм. Шуңа күрә мин юморны бик бер. Минем нидә? Эстрада иң көчле әйбер номерлар ул юмор дип әйтәсем килә. Юмор белән кеше яшәрә, юмор кеше белән яши, зак яши һәм кеше авырмый. Юморны белергә кирәк, юморны аңларга кирәк. Только тогда кеше зак яши һәм матур була, булачак. Мин татар юмор өчен җанатам бүген, чөнки аерып алып карыйсы килми берсендә командаларны, алар миңа барысы да якын. Дөрес әйткәндә, мин телим җиңүләр, мин Зәй әбиләр командасы җиңүен телим. Чөнки алар инде бик күп көч куйдылар, ничә сезон буе бардылар. Менә алар чемпион калсалар, мин тынычлап йоклаячакмын. Әгәр дә инде алар чемпион калмасалар, мин бераз гына быргыланып ятачакмын. Ләкин шуңа карамастан барлык тынычлап йоклаячакмын. Җиткердек инде без Зәй әбисенең үзенә. Мин аларга уен сайын җиткерәм, әлбәттә.
Син безнең нәмәкәйләрнең Әтисе. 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 Алмаз Әнисе. Нурлыев. Алмаз Нурлыев үзе. Актанышның Актанышның иң асыл егете. дип әйтә инде. Әйе. Үзе турында ул. Калганнары нәрсә сөйли микән? Без аны белмибез, әйме? Әйе. Тукта. Нормаль сөйлиләр. Син әйдә булай, нәмәкәйләр арасы менә нәмәкәйләрдән тыш тагын кем өчен җан атасың? Әйдә булай, менә Зәябиләре. менә булды җитте шуның белән. Вәссәлам. Все. Алган әмәкәйләр, зәябиләре артта калмагыз. Дөрес сөйли бу. Дөрес фикер йөртә. Әйе. Сездән шәп финал көтә. Бүген. Үкенмәссез, карагыз. Уни җиттин. Син КВН-га килдеңме? Юк. Нәрсәгә килдең монда? Әтигә. Әти синең КВН уйный? Әйе. Нинди командада? Шарта. Шаяртта. Молодец. Бир бишне. Синеңчә, менә бу финалда кем җиңәргә тиеш? 6 команда арасыннан. Мин аңлыйм, син атасы кебек. Син абыйсы кебек. Мин андай бер әйтә алмыйм инде, Роберт. Менә шуны җитәкче. Чөнки һәрбер команда ул туганнар сыман. Монда безнең әйдәш йортта без бер зур гаилә бит. Шуңа күрә безнең әбиләр дә бар, бабайлар да бар, опалар да бар. Баҗайлар да бар. Кем генә юк монда. Туганнар җыела бара дисең. Җәймени? Көрәшчеләр инде теге елны чемпион булганнар иде, ләкин безнең әйдәш йортта 2 тапкыр чемпион буларга мөмкинлек бар. Әйе. Зәябиләре инде иң тәҗрибәле команда. Иң тәҗрибәле. Менә килеп җиттек. Мин алар өчен җан атам менә. Зәябисе. Күрерсез әле, җиңерсез әле. Актанышлар бик текә әзерләнгәннәр. Правильно, мин анда алар эшли бит, яшьләр, яшь булса да әйме? Ни, мәзәкләре? Нутргески. Чолный бройлер дагын бик тәҗрибәле КВН командасы. Алар КВНда уйнап, хәзер инде менә Татарча КВНда уйнарга килделәр быел. Бик мощный команда. Профкомит яңа гына яндырды. Әйе. Мин әйттеләр алар турында. Сәламләү конкурсын. Тукайлар. Теге елның финалистлары. Белмим. Мен хәзер разминка бара. Разминка решит. Дөрес әйтә, чөнки ул КВН уйнаган кеше. Разминка бөтен нәрсәдә хәл итә, бөтен уенны хәл итә ала. Роберт белән бер командагын уйнадык. Әйе. Иншалла. Кампи дип әйтәм инде, мин инек өчен уйнадым. Әзерме? Киттекме? Җәмәгать нәтиҗәләр ясап. Менә Шибәр туташмы, ханымы, белмим, балдагы. Так, балдагы бу яктан. Теге яктан күренә. Туташтыр инде. Нәтиҗәләр ясап. Димәк, булайрак, әлеге уенның җиңүчесе булып мин көткән Зәй әбисе КВН командасы җиңү яулады. Алар бу исемгә чыннан да күптәннән лаек инде. Чемпион исеменә Көрәшчеләр КВН командасы кабаттан лаек булды. Атлыйбыз. Афәрин. Киләсе очрашуларга кадәр.